Яңалыклар чыгарылышын даими сәхифә белән дәвам иттерәбез. Татарстанда нәшр ителүче газета журналларга күзәтү белән журналист Миңназым Сәфәров. Хәерле көн, мөхтәрәм телевизор караучылар. Татар матбугаты нинди тормыш белән яши дигән сорауга бергәләп җавап эзләүне дәвам итик. Лимонадлы сабан туен сагынам. Архивтагы аклы каралы фоторәсем белән башланган язманы Шәһри Казан газетасы беренче битенә чыгарып биргән. Әйе, элегрәк конфет пәрнлектә тәмлерәк иде, тауларда биегрәк, урманнарда куйрак иде дигән фикер йөртүче картаю билгесе инде ул. Безнең халыктагы кеше картайса яшь чагын сөйләр, эт картайса арт санын сөйләр дигән әйтем тик торганнан гына тумагандыр. Инде сабан туена кайтсак, ул һәр заманда үзенчәрәк. Көн сайын тәм-тым ашап үскән балага синең лимонадың ниде, әтәч конфетың ни. Алар бүген сабан туйга ярып чыккан әти-әниләреннән һәм әби-бабаларыннан меңәр сумнар белән исәпләнгән заманауи уенчыклар алдыра. Күңелне куандырганы шул, электән килгән сөлге җыю бәйрәмен җиренә җиткереп башкаручы авыллар бүген дә бар икән. Газета шундыйларның берсе Мамадыш районындагы Арташ авылындагы турындагы язманы бастырган. Ватан Татарстан газетасы да татарның иң кадерле саналган, көтеп алынган борынгыдан килгән бәйрәмнең асылы турында тәфсилле язма бастырган. Кайда кайсы артист күпмегә килүе белән кызыксынган халыкка сабан туйның төп билгесе, йола билгеләре кирәкме? Аларда нинди мәгънәләр яшерелгән дигән җитди сорауларга җавапларга тырышкан газета хәбәрчесе. Әйе, адәм баласы югалган нәрсәләрнең кадерен соңрак аңлый шул. Монда инде сын булса да уң булсын дип әйтәсе кала. Быел 4 айда илдә 550 меңнән артык яңа машина сатылган. Узган елның шушы ук чоры белән чагыштырганда бу 71%-ка күбрәк дип белгечләр. Апрель аенда иң күп сатылган Lada автомобильләре 12нче елгы рекордлы яңарткан. Кытайда җитештерелгән машиналар да безнекеләрдән калышмый икән. Автомобиль базарының җанлануына нәрсә сәбәпче? Бәяләр кая таба бара? Ватан Татарстан хәбәрчесе әнә шул сорауларга җавап эзләгән. Язманы укыганнан соң мондай фикергә киләсең. Әдәм баласы зарлана үзенең матди хәленең ни дәрәҗәгә җиткәнен дә чамаламый башлый. Ләкин монда бер нечкәлек бар. Кемнеңдер ирәсе сыек, кемнеңдер инҗесе вак. Барысы да бар шикелле. Эше дә, ашы да, торыр җире дә тик бушап калган йортларны тутыр кешесе, эшләп торган цехларга эшчесе, авылга җан өрүче бала чагасы гына юк, дип башлана газетадагы соңару дигән язма. Баксаң, рәхәтләнеп яшәр һәм эшләр өчен барлык шартлар тудырылган авылларында киләчәге бик үк өметле түгел икән бүген. Бу районның Исәк авылындагы тормышны күреп кайткан журналист шундый нәтиҗәгә килгән. Нишләмәк кирәк? Без бит бер чиктән икенче чиккә тайпылып яшәргә күнеккән илдә яшибез. Бездә башта авылның тамырын кыртканчы тырышалар, аннары шуны аңлый башлаганнан соң авылны саклыйбыз дип чара күрергә керешәләр. Нәтиҗәдә эшнең чара күрүдән узган икәнлеге аңлашыла. Акыл белән фикер йөртеп, үткәннәр өчен үкенмәслек итеп яшәргә ясай дигән теләктә бүгенгә сезнең белән саубуллашам, исәнлектә күрешик.